Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 сентябрь дүшәмбе. Туры эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшырубызның иҗат төркеме белән шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга файдалы атна, эшлекле көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген халыкара фармацевтлар көне. Бу өлкәдә эшләүче хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Тарихка кереп калган башка вакыйгалар турында алдагы минутта булыр. 1763 елның 25 сентябрендә патшабикә Екатерина II боерыгы белән Мәскәүдә халык өчен беренче хастаханә ачыла. Бер юлы биредә 25 сырхау дәвалана ала. Халык теленә хастаханә Павловская дип кереп кала. 202 ел элек инглиз табибы Джеймс Бландл тарихта беренче тапкыр кешедән кешегә кан агызу операциясын үткәрә. 5 ел эчендә 10 гемотрансфузия үткәрелә. Шуларның 5-се генә уңышлы була. 2002 елның 25 сентябрендә Иркутск өлкәсендә чама белән 30 километр биеклектә метеорит шартлый. Шартлауның көче 200 тонн тротилга тең була. 100 квадрат километр мәйданга зыян килә. Федор Иванович Шаляпин һәм Сергей Васильевич Рахманиновның юбилей еллары кысаларында Россия Милли музыка музее казанлылар һәм башкалабыз кунакларына уникаль күргәзмә тәкъдим итә. Ике дахи шәхес Шаляпин белән Рахманинов арасында булган мөнәсәбәтләрне чагылдырган бер дуслык тарихы дип исемләнгән күргәзмәгә сәяхәткә сезне дә чакырабыз. Открытие каких-то уникальных выставок – это становится тем событием, о котором хочется потом вспоминать, говорить. Федор Иванович Шаляпин белән Сергей Васильевич Рахманинов язмышларында уртаклык күп була. Икесе дә төрле сәбәпләр аркасында Россиядән китеп, соңгы көннәренә кадәр туган илне сагынып гомер кичерә. Икесе дә дөньяви танылуга, сәхнәгә шөһрәт казануга лаек була. Ватанга карата мәхәббәт аларны гомер буена озатып, ике бөек шәхесне нык җипләр белән бәйли. Для нас очень важно и радостно представлять это музей Горького Шаляпина. Безнең өчен күргәзмәнең Казанда ачылуы үтә дә мөһим. Чөнки Казан Федор Иванович Шаляпин тормышында гаять зур роль уйнаган. Туган ягына карата ул һәр вакыт җылы мөнәсәбәттә була. Һаман бирегә омтылып, хәленә килгәнчә якташларына ярдәм итеп яши. Бу турыда миңа Шаляпинның кызы Марина Федоровна үзе сөйләгән иде. Рахманинов Лондонда дирижер, пианист һәм композитор буларак чыгыш ясый. Шаляпин Ласкала театрында таныла. Парижда узучы рус сезоннарында музыкантларның чыгышлары Россия мәдәниятен тагы да бөеклекләргә күтәрә. Тышкы кыяфәте буенча кырыс күренгән Сергей Рахманинов ял итә һәм күңел ача белә. Юмор Федор Шаляпинга да хас була. Аның зур осталыгы белән сөйләгән мәзәкләрне тамашачылар йотлыгып тыңлый торган була. Алар икесе дә Сергей Васильевич Рахманинов та Федор Иванович Шаляпин дагы безнең музыка сәнгатен үстерү өчен, шул рус музыкасы сәнгате өчен, совет музыка сәнгате үстерү өчен бик күп өлеш керткән кешеләр, шәхесләр. Федор Иванович Шаляпин вокал ягыннан бик күп өлеш керткән булса, Сергей Васильевич Рахманинов әлбәттә инде безнең фортепиано өчен, оркестр өчен күп үзенең язган көйләре белән, шулай язган көйләре белән рус классикасын баетуга зур өлеш керткән шәхес. Аны саклап кына калырга туры, үстерергә һәм киләсе буынга бирү дә мөһим дип уйлыйм. Күргәзмәгә килүчеләр шәхесләрнең сәхнә костюмнары, атаклы рус рәссамнары иҗат иткән әсәрләр, башка экспонатлар белән танышала. Беренче тапкыр Рахманиновның Шаляпинга атап язылган 4 романсы, композиторның беренче симфония кулъязмалары тәкъдим ителә. Тагы бер уникаль экспонат Шаляпинның васиятнамәсе. Мультимедия бүлеге тамашачыларны төрле еллардагы фонд язмалары, радио тапшырулар белән таныштыра. Бер дуслык тарихы дип исемләнгән күргәзмә 28 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Сәнгать яратучы Рахманинов һәм Шаляпин иҗатын якын күрүче тамашачыларны Горький һәм Шаляпин музее бинасында көтеп калалар. Изге анам, туган җирем, туган телем, туган ил. Кешенең рухи дүрт саны исән булса, бәхет шул. Нәҗибә
Сафина. Біз туры фирдашлибіз барығызға да көтәрінкі кәйіф, мотор жылы күзгі күннәр тіләп дәвам итәбіз. Әкият Курчак театры премьераға әзірләнә. Тиздән театр афишасында Камал комедияләре спектаклі лайықлы урын алачак. Дусларым, сіз білесіз мұсыр, 28 сентябрь күні Әкият Курчак театрында Камал комедияларының премьерасы була. Менә шунда театрға жинап, қойсы күнлерімді киім екен, бұземдер асылымды киім екен. Әлі менә бұл күнлерімді киім екен, қойсы шүбәрдек бұла екен. Менә шаша күнлерім білен менә барам, 28 сентябрь күні Әкият Курчак театрында ұшырашырбыз. Камал комедияләре спектаклі турында толырақ студиябызның қонақлары, Әкият Курчак театр артистлары, Татарстанның атказанган артисты Миләүшә Фәйзрахманова һәм театр актеры Нияз Садыйков белән бергәләп сөйләшербез. Хәйрле көн, исәнмесез, кадерле мөхтәрәм кунакларыбыз. Әссәламу алейкум, Илза ханым. Исәнмесез? Исәнмесез, хәйрле көннәр. Шулай итеп, Курчак театры Галиәскәр Камалны сәхнәләштерергә булган икән. Әйе. Менә Галиәскәр Камалның беренче театр, банкрот әсәрләрен кем генә укымаганда, кем генә карамаган икән инде. Шулай булгачтан без дә менә үзебезнең сәхнәдә шушы спектакльләрне куярга, сәхнәләштерергә булдык. Безнең бу юбилей сезоны 90, безгә 90 яшь тула. Шуңа күрә инде бу безнең беренче премьера бу сезонда. Әлбәттә, бу ике спектакльне нәрсә берләштерә? Шуны әйтеп китик, аңлатып, бу бер спектакль эчендә ике әсәр бергә. Ике әсәр. Беренче тәнәфескә кадәр беренче өлешендә беренче театр булса, икенче өлешендә банкрот спектаклен күрсәтәчәкбез инде. Буларны нәрсә берләштерә? Беренче театрда ул татар халкының татар спектакльләренә, татар театрына мәхәббәтен күрсәтсә, икенче банкрот спектаклендә инде. Анда менә гади генә шул ук Сираҗетдин үзенең максатларын тормышка ашырыр өчен нинди итеп театр уйный белә. Ничек итеп җүләрләнеп кешене ул шуңа ышандыра белә. Менә булар икесе бергә, менә шулай итеп бергә бер-берсенә туры килә дип уйлыйм мин. Нияз, менә Курчагыз бигрәк тә үзегезгә ошаган кебек име? Ләкин бу сезнең герой түгел икән бит. Юк, бу Хәбиб Рахман образы. Минем Курчагым сәхнәгә чыгарга әзерләнә, театрда калды. Аха, менә шулай икән, диме? Сер булып калсын. Тамашачылар килеп күреп китсеннәр сезнең Курчагызны дип әйтмәкче буласыз инде. Октябрь 6 артта премьерабыз була. 28 октябрьдә премьерага тамашачыларны чакырып көтеп калабыз. Комедия жанры гомумән алганда миңа калса Курчак театрында күптән куелмаган кебек. Ялгышамы мин, ничек? Ялгышмыйсыз, әлбәттә, менә мин театрда 35 ел эшләү дәверендә әле мондый комедияның безнең театрда куелганы юк иде. Аннан соң шунысы кызыклы, без бу спектакльне петрушкалар белән, петрушечный Курчак дип атала менә бу безнең. Әйеме, ул менә башлары безнең бармакка киелә, ике кулы менә шәнти бармак белән баш бармакка киелә. Мондый Курчаклар белән безнең әле уйнаган юк иде. Менә мондый Курчаклар, ул менә шундый комедийный жанрда уйнала торган Курчаклар, менә булар бик әйбәт. Менә элек-электән килгән бит инде ул петрушка Курчаклар. Алар урамда, саф һавада, кешедән көлә торган булгандар, нитә торган булгандар. Менә шуңа күрә бу жанрда комедийный жанр булгачтан, менә без шушындый Курчакларны кулланырга сайлап алдык, шушындыйларны кулланырга булдык. Шакта менә бу училище, театр училищесына укыганда мондый Курчаклар белән элемтәгә кергән идегезме, эшләп караган идегезме? Мондый Курчаклар белән без эшләмәдек. Укыганда да хәтта эшләмәдек мондый Курчаклар белән. Тростевой, марионеткалар булды, перчаточный Курчаклар. Ул перчаточный дип әйткәндә дә аларны без габитлар белән менә булай торып тотып эшли торган идек. Мондый андый нәрсә юк. Комедия жанры менә үзегезгә якын жанрмы? Әллә инде югыйсә теге трагикомедия менә шундый башка трагедиялар, шундый драмаларны якынрак күрәсезме? Чөнки сездә төрле жанрда да спектакльләр бара бит. Төрле жанрда комедия әлбәттә инде миңа үземә комедия күбрәк якынрак. Комедия жанры. Бездә театрда әлбәттә инде комедиялар гына түгел, бик моңсу комедия бар бездә тагын. Тамашачыларның яратып карый торган спектакльләрнең берсе. Тагын бар. Бездә менә балалар өчен дә бик күп бит инде.
комедия дип әйтергә гомумән менә комедия ул жанр ничек бара бит инде, ул бит кызык булырга тиеш. Шуңа күрә безнең режиссер да Илгиз Зәйниев шуңа алынырга булды. Ага бик зур рәхмәт. Безнең шундый әсәр белән. Безнең хәтта менә бар сезнең сәхнә артында эшләгән шушындый кадрлар безгә җибәргәннәр иде. Мөмкин булса, менә режиссердан сорыйга әле без аны күрсәтсен әле аны безгә. Сәхнә артында да эш кайный. Мин шуны әйтәсем килә, мин кичкенә чакта нәкъ менә шундый курчакларны күреп үстем менә сезнең курчак театрына килеп. Менә карагыз әле менә сәхнә артында. Тулай алганда сезнең әле бөтен труппада катнаша. Хәтта артистлар берничә рольдә башкаралар икән. Банкрот спектаклендә кайберсе икешәр роль башкаралар. Җитешеп бетми, куллар җитешеп бетми. Менә хәзер беренче театр әсәреннән Зик. Сәхнә инде менә куелып беттеме? Утлар өстендә бит әле озак эшләргә кирәк. Утларны куябыз инде. Менә кичә без утлар куйдык, бүген дәвам итәчәкбез. Алла бирсә, инде спектакльнең ахырына җитәбез инде. Премьера бит тиздән. Курчаклар Аллага шөкер эшләнеп бетте. Декорацияларыбыз Аллага шөкер эшләнеп бетте. Бөтен әйберләр эшләнеп бетте. Спектакль уңышлы булсын өчен курчакны яратырга кирәкме? Ролеңне яратырга кирәкме? Әлбәттә яратырга кирәк. Яратмыйча рольне уйнап булмый. Шулай. Әлбәттә. Тамашачыларга тагын бер кат искә төшереп, чакырып калыйк аларны. Безнең 28 көнне сәгать кичке 7:30 яртыда спектаклебезнең премьерасы була. Шул театрга киткәннәр. Мин үзем дә сизгән идем аны сизүен. Жизнь ул. Безнең ише җибегән авыз түгел. Безнеке генә ул тегермән ташы шикелле. Һич кузгатыр хәл юк. Туктале. Мин дә алып бардырым әле. Нишләп кеше барган җирдән мин генә калып торгасың? Бик зур рәхмәт. Уңышлы матур көннәр телибез. Спектаклегез чыннан да лаеклы урын алсын афишада һәм инде шулай ук тамашачыларның иң яратып карый торган спектакльләрнең берсе булсын иде дигән теләктә калып, сау булашам сезнең белән. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сентябрь ахырында өстәлләрдә көзге җимеш кабак күренә башлый. Ул витаминнарга бай, түбән калорияле булганга, дөрес тукланучылар арасында зур популяр казанган. Әмма иң файдалы диетик ашамлыкны да дөрес кулланмаган очракта тәэсире тискәре булырга мөмкин. Кабак файдасы турындагы мәгълүмат алда. Тарихи чыганакларга караганда кабакны 5000 ел элек үстерә башлаганнар. Европага кабак Көньяк Америкадан килгән һәм тиз арада кулинариядә һәм хәтта медицинада да мөһим урын ала. Кабакка карата баштарак мөнәсәбәт үзгә була. Ул дәвалау чараларын ясау өчен чимал булып санала. Үсемлек нигезендә май үләннәре әзерләгәннәр һәм халык медицинасында киң кулланганнар. Бу шифалы яшелчәнең нәрсә белән шулай файдалы булуын ачыклыйк. Кабак витаминнар хәзинәсе һәм аларның шактый өлеше эшлегендә генә түгел. Кабакта кишердәгегә караганда каротиннар 4-5 тапкырга күбрәк. Организмда каротин А витаминына әверелә. Ул күрү өчен файдалы, шулай көчле антиоксидант булып тора. Кабакта С, Е, К витаминнары һәм Б группасының барлык витаминнары диярлектә бар. Кабак түбән калориялелеге аркасында идеаль диетик продукт булып санала. Анда крахмал, холестерин һәм трансмайлар юк. Шикәр аз, клетчатканың күп булуы ашказаны өчен файдалы. Кабак эшкәртүдән соң да күп кенә файдалы матдәләрне саклап калу белән дә игътибарга лаек. Дөньяның барлык кухняларында да кабак белән рецептлар бар диярлек. Бу яшелчәдән төрле ашлар, десерт, балалар туклану өчен буламыклар, боткалар ясарга була. Башка ингредиентлар белән пешерергә фантазия берничә дә читләнмәгән. Италиядә исә ризыкка хәтта онда әвәләп кыздырылган кабак чәчәкләрендә ашыйлар. Татарда аш-суга кабак бәлешен аеруча яратып пешерәләр. Янәшәгездә яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын. Тормышны яратып яшәгез. Бу теләкләргә Ямле төркеме кызлары да кушыла. Ә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Исән, имин булыгыз.